Рания Абдрахманова шушы сорауга җавап эзләде. 2021 ел, гыйнвар, Алексеевск районы. Әни кеше бер яшедә тулмаган баласын сарайда онытып калдырып, катырып үтерә язды. 2021 ел, декабрь, Казан. Әни кеше яшь ярымлык кызын кыйнап, шуны видеога төшереп тора. Она стояла поза, ребенок плакал, сидел без одного носка. Һәм менә әле генә килеп чыккан вакыйга. Казанда төн уртасында яшь ана 10 айлык баласын төнле салкында калдырган. Мондый очракларны саны китсәң бармаклар гына җитми. 50 ел элек тә, 30 ел элек тә хәл бер төрле ди Илсияр Гарифуллина. Ул бөтен гомерен социаль яктан тотрыксыз гаиләләр белән эшләүгә багышлаган кеше. Проблемаларны эчтән белә. Һәрберсенең аларның тормыш этабы бу хәлгә барып җитүләре һәрберсенең үзенчәлекле. Бүген Татарстан Эчке эшләр министрлыгының социаль яктан тотрыксыз дигән исемлегендә 4853 әни һәм әти исәпләнә. Алар бу исемлеккә 1 елга эләгән. Гадәттә күбесе уңай якка үзгәрә дип белгечләр һәм аларны исәптән төшерәләр. 1 ел эчендә гаилә яшәү рәвешен үзгәртеп дөрес юлга басмый икән, баланың анда яшәвенә караганда яшәмәүе хәерлерәк. Хисапка куелган семьяларның барысы да өметсез дип әйтә алмас идем. Аларның бит ул юлга басуларының төрле кемдер семьяда нинди дә булса кайгы килгән, нәрсәне булса да менә үзе психологик яктан үзен үзе кулга алып җиңә алмаган кешеләр килеп баса инде шундый җиргә. Менә әгәр дә анализлап карасак, бу семьяларның әлбәттә күбесе шул эчкечелек аркасында, кызганычка каршы, бигрәк тә хатын-кызлар. Пили сегодня? Маленький. Вы же беременна. Пиво, да. Менә ул соңгы очрактагы әни кеше. Беренче баласын салкында калдыру гына түгел, ул икенчесен көтә. Шуңа да карамастан эчүен ташламый. Сүз уңайыннан баланы кагу, сугу, оныту кебек хәлләрнең күпчелегендә әниләр исерек була. Хатын-кыз алкоголе булу безнең табибларыбыз да шулай дип әйтә бит инде. Ул бик авыр хәл, аларны андый халәттән чыгару бик җиңел түгел дип әйтәләр. Баласына карата рәхимсез булучылар исерекләр генә түгел. Хәзерге вакытта ул җәберләү, ул бит сугу кагу гына түгел. Хәзерге вакытта менә психологик шундый җәберләү, менә шундый нигә ул чираклар күп кызганычка каршы. Булай карап торган вакытта семьялар эчкече түгел, ләкин нигә балаларга мәгълүмәсе ата-ананың аларның тәрбияви яктан бер нинди кануннарга да тия торган түгел. Вы почему так его сейчас пинали и швыряли? Былтыр узып баручылар Алабугада шундый хәлгә тап булган иде. Әтисе малаен җәберли. Андый гаиләләрдә исәпкә басыла. Вон губу в крови. Моның башка сәбәпләре дә бар ди психологлар. Әйтик, әни кешенең баланы бик яшь вакытта табуы. Ягъни ул әни булырга әзер булмаган, әмма инде хәлне үзгәртеп булмый. Тагын бер сәбәп хатын-кызның бәби тапканнан соңгы депрессиясе. Шулай ук тагын бер сәбәп ананың ничек кенә сәер яңгырамасын баланы ниндидер файда өчен табуы. Бу очракларда да әни кеше баласына карата битараф була ала. Бала укый, ашый, бара, ләкин хәзерге вакытта ошатып ишертеп, баланы йокларга гына яткызу ул тәрбияләү түгел. Хәзерге вакытта бит тәрбияләү нигә балаларга ул күп кырлы. Шын тәрбиянең ни икәнен аңламаучы гаиләләрнең социаль яктан тотрыксызлар исемлегенә эләгүе беренче баскыч булса, икенчесе балаларның бала йортына, приютка озатылуы. Бүгенге көндә безнең приютта 25 бала. 25 баланың 16-сы мәктәп яшендәге балалар, 9-ы мәктәпкә кадәр яшьтәге балалар. Шуларның 17 малай, 8 кыз бала. Әти-әниләрнең балаларга карата битарафлыгы үзләренең тәрбиясеннән үк килә дип уйлыйм. Чөнки аларның да әти-әниләре шулай ук тәрбияләгән. Кыш бит ясында ни күрә, ышканда да шуны кыла дип әйтәләр. Шуңа күрә безнең бу иң төп бурыч инде гаилә кыйммәтләрен аңлату. Күбесенчә әти-әниләр үзләрендә аламыйлар. Скандал булып чыга, әти-әниләр эшлисе килмиләр, шуңа күрә акча җитмәй, теләсә нәрсә эшлиләр, балаларын карамыйлар, шуңа күрә менә шундый вакыйгалар булып килә. Приютта ярдәм итмәгән очракта ата-ана хукукыннан мәхрүм итәләр. Алена Епанешникованы ирегеннән мәхрүм иттеләр. Она понесла уже наказание, то, что ее лишили родительских прав. Это, наверное, для любой матери уже большое наказание было. Иң мөһиме, андый әти-әни баласына да тискәре йогынты ясый. Андый гаиләдә үскән балалар кырысрак булалар. Кемнәргә карата кырысрак?
олларга. Кешенең иң беренче үзенең теләге булырга тиеш. Менә без мәсәлән ачыкладык шу семьяны, хисапка куйдык. Хәзер аларның семьяда булган проблемаларның бергәләшеп шишәбез. Әгәр дә аларның үзләренең теләкләре булмаса, аны без генә аларга шулай итеп аларның көне-төне ишекләрен кагып, алар янында утырып та бер нәрсә эшли алмас идек. Приют һәм башка гаиләгә эләккән балаларның кай чакта кире кайтасы килмәгән очракларда бар. Чөнки алар беренче тапкыр яратуны шунда татый. Белгечләрдән бер киңәш бар: һәркемнең битараф булмавы, кайсы булса да баланың гомерен саклап калырга мөмкин. Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы.